Сәлеметсезме, минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Сез беренче татар музыкаль телепроекты Яңа йолдыз тапшыруын карыйсыз. Әлеге проектта катнашырга дип безгә 1000нән артык гаризалар килде. Һәм бары тик 50гә якын катнашучы гына әлеге зур сәхнәгә эләгә алды. Жюри әгъзалары безнең каршыда. Бәйгедә катнашучыларга кем бәя бирә? Безнең хөрмәтле жюри әгъзалары. Әйдәгез алар белән танышып үтик. Руслан Васкес, Барс Медиа группасының арт-директоры. Динә Гәрәева, Барс Медиа группасының үсеш һәм инновация буенча директоры. Лина Арифулина, Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер. Зур телевизион шоу проектларны оештыручы һәм җитәкчесе. Аның проектлары «Фабрика звезд», СТС зажигает суперзвезду, Turkvision һәм башкалар. Элвин Грей, Башкортстанның атказанган артисты. Башкорт, татар һәм рус телләрендә җырлаучы популяр артист. Саунд-продюсер. Зәйнәп Фәрхетдинова, Татарстан Республикасының халык артисты. Татар эстрадасының йөзек кашы. Ел сайын татар җыры премиясенә ия була килүче җырчы. Башлыйбыз. ТМТV телеканалында Яңа йолдыз проекты үз эшен алга таба дәвам итә. Һәм чираттагы катнашучыбыз Илнур Еникеев. Илнур, сәлам. Сәлам. Ничек кайфларың? Әйбәт. Әйт әле, син кайсы яклардан менә таныштырып бит әле үзең белән. Я родился и вырос в Астрахани, и уже более 10 лет живу в Казани, закончил институт и остался жить здесь. Менә кара, безнең күп кешедә бар дулкынлану хисе, кеше калтырый дулкынлана. Менә моның белән ничек көрәшергә кирәк? Әйт әле. Я стараюсь думать только о позитивных мыслях, настраивать себя на самое лучшее, думать, что окружает все самое хорошее, прекрасное. Это помогает справиться с волнением. Все самое хорошее, прекрасное у тебя впереди и вокруг. Мы тебя провожаем на сцену. Сиңа зурдан зур уңышлар, рәхим ит сәхнәгә. Инде без синең өчен җанатабыз. Илнур Еникеев. Yıldızlar sünde en uzağın inde Извините, не справился с волнением. Kimine kütesen dansayın yalğız Hey telemina Hey şayan yıldız Kimine kütesen dansayın yalğız Ey telemina, ey şayan yıldız. Для меня нет причины волнения. Вот нет. Если вы встали, поете в микрофон, и перед вами сидит хотя бы 2 человека, уже надо, даже 1 человек, уже надо любой ценой. Может быть, как бы я отношусь к этому достаточно жестко, но все-таки это шоу-бизнес, это профессия. Хирург не может бросить скальпель, когда идет операция. Так то же самое здесь. Поэтому волнение для меня не аргумент категорический. Я никогда это не принимаю. Второе, мне кажется, как-то... Не было ли это так специально сделано? Вот это вот, я забыл текст, я очень волнуюсь. Нет. Я все делаю от души, я никогда специально ничего не делаю. А что так долго тогда возвращались к песне обратно? Операция же идет. Может быть, дело в том, что просто я не татароязычный, и я не разговариваю на Я татарском. тоже не татароязычная. Что мне теперь делать? Сижу в жюри среди Лена вот Михайловна, моих я коллег. полностью с вами согласен, что артист не имеет права Да, это выступать. такой девиз. Это как профсоюз. Нельзя. Но вы же все равно открыли рот, начали на татарском, потом, видимо, что-то заволновались, ушли надолго, больной лежит, вернулись обратно.
Просто у вас хороший голос, у вас очень красивый голос, вы красиво, хорошо смотритесь, вы себя хорошо представляете, у вас хорошее позиционирование себя, поэтому не делайте этого никогда в жизни. С моей стороны, вот как будто это чувствовалось, как будто это так немножко легкое манкирование с нами. Мне кажется, у вас волевой характер, и вы обязаны были любой ценой сдержаться. Ну, вот как мои ощущения. Миңа ошады тавышы, тембры, миңа ошады үзіне тотышы. Бу дулкынлану хисе миңа калса булырга тиештер ул. Ләкин дөрестән дә менә жюри әгъзалары әйтеп киткәнчә, тиз генә син аны яңартырга икенче шанс икенче шанс булмый ул. Беренче шанста үзеңне күрсәтеп калырга кирәк. Вакыт бик әз. Әгәр дә менә 1 минут вакыт бирелсә, 1 минутын шулай басып торсаң, без гомумән ишетмәс идек синең тавышыңны, харизмаңны һәм җырлавыңны. Миңа ошады. Конкурсларның төрлесе бар бит инде, беләсең дә. Син эшләгән кеше, синең опытың бар. Син матур җырлыйсың, тавышың да бик матур. Син бер кайда да юкка чыкмаячаксың. Беләсеңме, синең инде шуңа күрә монда ялгышлык булганда заманда тыңлап тормыйлар, кире кертеп кенә җибәрәләр иде. Син бер кайда да югалмаячаксың. Синең инде куелган барсы да. Дәвам итәргә киләчәктә син кайда гына чыгып җырласаң да матур кабул итәчәкләр. Илнур безнең фикерләрне ишетте. Инде хәзер аның беләсе килә. Ул алга таба үтәме, юкмы һәм финалда безнең белән була алачакмы? Сүз сезгә, жюри әгъзалары. Руслан? Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я даю вам шанс. Mümkünlük bilmeyim. Мөмкинлек бирәм. Илнур, 3 кеше юк дип җавап бирде. Шуңа күрә, бәлки бүген синең көнең түгелдер. Һәм без синең белән сау булашабыз. Алга таба дәвам итәбез. Чираттагы катнашучыбыз Габгади авыл егете Халиуллин Инсаф. Инсаф, сәлам. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Әлеге проектта катнашырга нәрсә этәргеч булды? Мен үзем сәнгатькә гашык кеше буларак шушы конкурс турында Instagram битеннән күреп алдым да һәм үземне сынап карарга булдым. Яхшы. Менә хәзер әгәр дә сәхнәгә чыккач, шулай бит сине алсалар, алга таба жюри әгъзаларының кайсысы белән тыгыз элемтәдә шәхси эшлисең килә? Тагын уйлап бетергәндә мин Элвин Грей белән эшләрим, чөнки аның сәнгате миңа ничектер якынрак. Кайсы җыр башкарасың син бүген? Мин халык җырын башкарам. Эрбет юллары дигән җыр. Менә Эрбет юлларын Элвин Грей стилендә башкарсаң, әлбәттә аның белән бергә эшләячәксең. Уңышлар сиңа, без сине озатып калабыз. Һәм инде синең арттан ихлас күзәтәбез. Эрбет юлларын мактыйлар, ат юлларды барайык. Эрбет юлларын мактыйлар, ат юлларды барайык. Эрбет кызларын мактыйлар, бер сөйләшеп барайык. Эрбет кызларын мактыйлар, бер сөйләшеп барайык. Минем сорауым бар. Син менә үзеңә нәрсә кирәк икәнен беләсеңме? Мин сәнгатькә гашык кеше буларак үземнең кичкенәдән үк хыялым үземнең тормышымны сәнгать белән бәйлисем килде. Мин менә быел аграр көллиятны бетердем. Әмма аграр көллиятны бетергәч мин үземнең тормышымны агроном профессиясе буенча бәйләмәдем. Менә Казан дәүләт сәнгать институтына килеп белем. Юк, аңладым. Минем бу сорау нигә туды? Бэкстейдж вакытында без сине ишетеп тордык. Син Элвин Грей белән бергә эшләргә нидер теләгең белдердең. Телим диде. Элвин Грей командасында эшләр идем диде. Ама үзең менә шун теге халык җырын башкарып, үзең дә шундый образда бу сиңа бераз шул аграр институты белән булган ситуацияны хәтерләтмиме? Менә син үзең бер әйбер телисең, әмма ысуллары башка төрле. Миңа шушы җырны җырлау җиңелрәк булды. Әмма дә ләкин минем сәнгатькә карашым менә нәкъ Радик Юльякшинның сәнгате белән кызыксына. Шундыйрак стильдә җырлары шуй
Син нәрсәдә булса мына яңа юнәлештә безгә күрсәтә аласыңмы? Твои милые глаза, твой манящий аромат, от твоих сладких губ закружилась голова. Благодарен я судьбе за твой образ внеземной, покорила мое сердце своим взглядом добротой. Сахнадан сен нық иттеріп қорқасың. Ты боишься сцены. Понятное дело, первый раз, возможно, первый раз вообще на сцене. Ушундай зор сахнада бірінші тапқыр. Так мында кешелер жоқ там. Тут народа нету, что-то. Тут 5 человек сидят. Әлі жырлаған жер, вот до этого пел песню, говорит, эту песню не так поют же. Надо было танцевать, надо было развеселить, задорности не хватало. Ну, эту песню, если так стоя петь, надо было другую песню выбирать, но точно не такую. Hurmatli juri a'zolari, biz tovush beruvga ko'chamiz. Мөмкинлек бирмим. Mumkinlik bermayman. Я не даю вам шанс. Mümkünlük бермеймін. Мөмкинлек бирәм. 4 kishi qizg'anishga qarshi insof yo'q dedi. Shunga ko'ra bugun biz Yangi Yulduz proyektida sening bilan sovbullashamiz. Яңа Йылдыз проектында Гатаулина Фәнүзә. Аның белән якынрак танышып китик. Фәнүзә, сәлам, ничек хәлләр? Һәм кайсы яклардан? Менә 3 сорауны бер юлы бирим әле. Сәлам, Фәнүзә булам. Түбән Кама шәһәреннән тумышым белән хәзерге вакытта Казанда яшим. Менә әлеге проектта катнашырга кем тәкъдим итте? ГБУ БДД организация исеменнән чыгыш ясарга булдым. ГБУ БДД, хөрмәтле жюри әгъзалары, белеп торыгыз. Менә хәзер нинди җыр башкарасың? Хәзер мин ретро җырларның берсен, популяр дип саныйм мин ул җырны, туган җиремә дип атала. Шул җырны башкарам. Туган җиремә дип аталган җыры белән Гатаулина Фәнүзә Яңа Йылдыз сәхнәсендә. Рәхмәт, Фәнүзә, без сине озатып калабыз. Сиңа зурдан зур уңышлар телибез. Тугай ярып аккан чишмәләр кебек, саф хисләрем җырыма табына. Җырым кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Җырым кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Шын айтам, просто жырлауы ошады, вот күңелгә ятты. Ниндидер менә гадилек белән, шушы ниндидер халыкчанлык белән дип Вот әйтик. как раз таки халыкчанлык. Әйе, нәрсәдер менә шундый энергетика сизелә. Бу минемчә бик кызык. Һәм бәлки синең киләчәгеңдә зур булыр, халыкчан дип әйтерлек. Я на предварительном кастинге, когда вы прислали видео, я прям вас пометила, такой прям галочкой большой. И я, честно вам говорю, я очень рада, что вы оправдали мои надежды. Что вы как там выступили, прислали видео, так и сейчас. Вы также меня удивили, вы также прекрасны, все замечательно, прям просто прекрасно. Очень комфортно, просто вы такая прям рожденная петь, вы артистка. Это прекрасно, вы такая Спасибо прям от большое. Бога. Единственное, можно вас попросить, знаете ли вы английский язык? Я не владею в совершенстве, но я исполняю песни. Спойте что-нибудь, коротенькую фразочку на английском языке. I wanna deep and watch as I dive in. I know the miser ground. Crash to the surface where it can hide us. We're far from the shallow now. Hidden shallow. Вы гениальная. Искиткеч, мен бүтән сүзем юк. Монда бөтенесе дә туры килә. Менә барлык сыйфатлары, иң мөһиме, аның күзләрендә нур чагыла, менә нурлы
күренеп тора. Энергетикасы буенча нуры балкып тора. Сәхнәгә, менә сәхнә артын карый ул, сәхнә алдын. Шунда барасы килә аның халыкка. Син тулы залга чыга алырсыңмы, юкмы, монысын без хәзер беләчәкбез. Хөрмәтле жюри әгъзалары, сезнең тавышлар. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. 5 тавыш һәм 5-се дә сиңа мөмкинлек бирәләр. Димәк, синең белән зур сәхнәдә күрешүләр әле алда булачак. Фәнүзә, без сине озатабыз киләсе очрашуларга хәтле. Зур сәхнә сине көтә. Бүгінгі проектта түрлі өлкә, түрлі стиль вәкилләр бар. Біздің бір мәселен Кариев театры артисты Дилюз. Біздің янәшә бізді Дилюз кәйіфләрің. Бір хәл. Күрешек әлі, матұрғын айттыр беймә. Мұнау көптәннен мен сен шундай стильдә жырлый башладың, айт әле. 16 яшьтән. 14 яшьтән. Бу нәрсә дип атала? Бу нинди стиль? Урам стиле. Урам стилендә жырлаячак безнең Дилюз. Син авыр түгелме театр белән эстрада Казанында бер юлы кайнау? Әле икесендә бер юлы кайнаган юк. Әлегә син кайсы нидә өлкәдә? Әлегә театрда. Театрда менә бүгеннән соң инде шушы проекттан соң билгеле булачак. Ике Казанда кайнармы Дилюз? Юкмы, сине сатып калабыз, сиңа уңышлар. Ә инде без гадәттәгечә күзәтәбез. Telefonda эшми кем соң гаепле, безнең хисләрне кемнәрдер бәрдерде, хисләр суыткыч, ләкин бу капканга йөрәк сызлый һаман сине уйлаганда. Telefonda эшми кем соң гаепле, безнең хисләрне кемнәрдер бәрдерде, хисләр суыткыч, ләкин бу капканга йөрәк сызлый һаман сине уйлаганда. Үтте язлар, үтте җәйләр, үтте кышлар, килеп җитте көзләр. Карыйм кабат көзгегә, үземне танымыйм. Нәрсә булды безгә, мин шуны аңламыйм. Алло, hello, ничек соң хәлләрең? Нигә сөйләшмисең? Әллә үпкәләдең? Алло, гафу, мин кабат ялгышам. Телефонны алучы юк, мин кабат саташам. Урлап киттең көннәремне, калдыр зинһар төннәремне. Синсез үткән гомеремнең мин югалтам һәр өлешен. Катнагың нинди көнне, әлбәттә хәтерләмим. Ул хәзер монда юк, ишетергә теләмим. Юк, мин исрек түгел, мин әле айнымаган. Синең саннарыңны кабат яттан җыям алар. Мине аңламыйлар. Сүзләрен үзең язасыңмы? Көе? Үзеңнеке дә. Сүзне генә сөйлим дип син җырлауыңны онытма. Нит, сөйләп, төшермә, нигеңне, держи тональста нигеңне, тавышыңны. Ташлама. Синең сүзеңдә сөйлә, и bundan da bütünüsün ыргыт, шул вакытта, что барып җитсен. То, что сейчас ты исполнял, это старая школа. Это школа старая. То, что сейчас, я тебе говорю, потому что я этот рынок очень хорошо изучаю. Рынок как раз-таки российской эстрады, вот что сейчас канает, что сейчас нужно народу. Я думаю, даже татарской эстраде нужно как раз-таки что-то свежее, новое. Ну, а то, что сейчас услышал, это старое. Вы же актер, правильно я понимаю? Да. Наверное, это, так сказать, то, что вы сейчас нам исполнили, это что-то вы правильно заметили для себя, там, что это наболевшее. Да? Это какая-то история, которую пережили. Правильно я понимаю? Ну да. Поскольку вы актер, можете ли вы сейчас прочитать, как, так сказать, как другие рэперы, к примеру, которые известны? Пусть это будет акапельно. Если вы актер, сможете ли вы снять их читку? Кадиллак, как дела? Это новый Кадиллак. Делать деньги, делать деньги, делать деньги. Пип вот так. Это то же самое, только ниже регистром. Прям ниже. Кадиллак, как дела? Это новый Кадиллак. Делать деньги, делать деньги, делать деньги. Пип вот так. Да. Вот и пресс заработал. Отлично. А теперь то же самое вещь вашу. Акапельно, припев, но только вот так чуть ниже регистром.
Телефон дәшми кімсің ғайыплы, біздің хисләрні кімнәдір бәрдірді, хисләр суытқыш, ләкин бұл Двигайтесь, қапқынға как вы двигались, давайте, шуруйте. ерексізлі қаман, сені ойлағанда. Телефон дәшми кімсің ғайыплы, біздің хисләрні кімнәдір бәрдірді, хисләр суытқыш, ләкин бұл қапқынға ерексізлі қаман, сені Давайте. ойлағанда. Слушай, но ты видишь как? Как тебе сейчас чувствуется? Дұрысын айтканда, мындай жырлар батмый инде үземә дә хәзерге вакытта. Но Мен просто- просто радиога әйтмешли шундый яңалык эзлим. Понимаете, в таком случае, когда читают, должен быть очень индивидуальный вокальный, речевой вокал. Индивидуальный. Чем это все отличается? Да? Очень каким-то своеобразным тембром разговорным. Поэтому в вашем случае, если вы чуть-чуть понижите, это будет, ну, хотя бы чуть-чуть тенденция, может быть, что это может быть индивидуально. Я про это. Вам верещать нельзя наверху ни в коем случае. Вот. Ну, это пока так, как бы. Сейчас решим, как голосование. Күшәбез тавыш бирүгә, Руслан. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. А я дам вам шанс. Ну, если будет как новая школа, как сейчас, то говорю да. Мөмкинлек бирмим. Instagram шилтәрендә татар каверлары яратып караучылар аны беләләр. Ул Ильяс Мингазов. Әйт әле, шушы проектта катнашырга нәрсә этәргеч булды? Нәрсә этәргеч дип дуслар бу конкурс турында миңа әйттеләр. Ильяс катнашып караль дип. Мин озак уйламыйча ризалаштым. Тәнкыйтькә ничек карыйсың? Теге начармы, яхшымы? Тәнкыйтьләгәнне яратмыйсыңмы? Без бит инде идеаль кешеләр түгел, барыбызның да бер инде минуслары була. Һәм мин бик яхшы карыйм. Яхшы. Димәк, син барысына да әзер инде, димме? Менә бу иң мөһиме. Ярар, әйдә, сиңа уңышлар. Без синең өчен җан атабыз һәм рәхим ит безнең сәхнәбезгә. Без синең арттан күзәтәбез. Ильяс Мингазов. Берсе күзләп, үскән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Берсе күзләп, үскән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Арай якын түгел, сине көтә күңел, кайтчы иркәм, кайтчы яныма. Арай якын түгел, сине көтә күңел, кайтчы иркәм, кайтчы яныма. Яңгыраган җыр бит инде бу. Озак еллар сәхнәдә булган җыр. Менә шуңа күрә бу безнең колакка беренче тапкыр гына ишетелә торган җыр түгел. Шуңа күрә инде ничегрәк башкарам икән? Теге башкаручыдан әйбәтрәк башкарам икән дигән сораулар куелып, синнән таләп итеп утырыла. Күңелнең теге подсознание дигән әйбердә әйме шул тыңлап утырабыз бит инде. Әйе, синең тавышың матур. Ишеңдә ниндидер бер ялкын бар синең. Аны чыгарырга кирәк. Ильяс, без Инстаграмда кружка бар, наверное, да? У тебя есть свой бенд. Ты пел кавер на мою песню, да? Менің жырға. Но там я тебя видел совсем другим. Сейчас я тебя увидел каким-то, знаешь, как школьник, вот так стал, боится, не знаю, сцен. Ну, ты там как-то активнее, сегодня такой скованный, я понимаю, ну, вроде зрителей нету там. Вокал мне нравится. Ну, хороший вокал. Еще не хватает вот какой-нибудь свободы. Миңа калса син бәлки җырны бүген дөрес сайламагансыңдыр дип уйлыйм. Бәлки шулайдыр. Бәлки син инде үзеңнең кавер группаң белән җырлап өйрәнгәнсең ул энергетикага, и музыкантлар энергетикасына һәм үзеңне син авыр хис итәсең үзең генә булганда сәхнәдә. Бәлки шул вакыт, ну, шул проблема да бардыр. Уңышлар, мин сине күзәтеп барам, шуңа күрә мин сине күргәнем бар. Мне кажется, что-то у вас есть, знаете, вот такое чувство, что мы сейчас в тумане просто.
что-то проблескивает, но оно почему-то не выходит наружу. Я поэтому просто сама себе позволю какой-то еще для себя, скажем так, какой-то шанс. Вы можете снять пиджак, но как-то вы очень официальны. Ну, поскольку я все-таки, я понимаю, что я татарка по национальности, но если есть возможность, давайте что-то из русского репертуара посмотрим, но только динамичное, эффектное, то, что может быть с движениями, совершенно спокойно, сцена вся ваша. Просто выйдем из зоны комфорта, будем абсолютно другим. Покажите мне ваше альтер-эго. Даже вот просто не задумывайтесь, хорошо ли это, плохо. Но у меня ощущение, вы другой. Что вы выбираете? Могу татарскую, любую песню, быструю. Хорошо, давай татарскую любую, но такой, знаешь, чтобы припев был сразу, без начала этого грандиозного, сразу припев забойный, прикольный. И стоять на сцене нельзя. На полу горячие угли. Давай, какую-нибудь правильную песню, пожалуйста. Это очень важно сейчас, понимаешь? Решается судьба твоя. Это шанс. А вдруг шанс будет хорошим? Нельзя сдаваться. Алмагач спою, да. Да, хорошая песня. Только, пожалуйста, ты помнишь, да? Угли горячие. Очень. 1, 2, 3, 4, go! Эх, алмагачлары, Не стоим, угли! Давай, угли! Еще угли! Эх, алмагачлары, сайры сандугачлар. Сайры, Вот там горячо! Алма битул, түгәрәк. горячо, Шул давай, түгәрәк горячо! эшләрендә яшик дуслар бергәләп. Эх, алмагачлары, сайры сандугачлар. Сайры, сагындыра башлар. Эх, алмагачлары, сайры сандугачлар. Сайры, сагындыра башлады. Еще, молодец. Ну так немножко ты терпеливый, конечно, угли ты терпишь. Хорошо. Тавыш бирә башлыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Я даю тебе шанс. Mümkünlük birem. Мөмкинлек бирәм. 4-1! Котлыйбыз күрешкәнчегә хәтле. Яңа йолдызда түбән камылалар килде һәм Наилә Закирова. Наилә, сәлам, ничек кайфлар? Сәлам, яхшы. Әйт әле, түбән камада ниндирәк яңалыклар алып килдең безгә? Түбән Камада инде мин үзем тумыштан һәм хәзер Казанда яшәйм. Үзем дә яңалыкларны белеп бетермим. Менә сиңа шундый сорау, музыка синең өчен нәрсә? Син менә гомумән җырсыз, моңсыз тора аласыңмы? Музыка минем өчен ул ниндидер хисләрне бирә торган шундый эмоциональ нәрсә инде ул минем өчен. Мин яши алам да барыбер аннары шул музыка. Яши алам да алмыйм да, әйме? Менә хәзер син хисләнеп җырлаганыңны без синең күрсәтәчәкбез. Сине әлегә озатабыз сәхнәгә. Рәхим ит. Үзебез сиңа уңышлар телибез. Kızlar kite yaka Türkümleri bilen gel birge Kızlar kite biz yakın dostlar Sağınışıp kilde görüşürge Kızlar Sızılıp kola zengər yolları Qaslar kübük üte, düzəlib üte Unutulmazlıq yaşırıq yanları Вокально все замечательно, все круто, классно. Только меня одно удивляет, почему, я не понимаю, почему всегда вот выбирают вот такие народные мотивы. Но я ничего против не имею про народное, но что-нибудь такое вот, я всегда ожидаю услышать с такими голосами что-нибудь эстрадное. Ну, относительно услышать эстрадно, я тоже не уверена, что девушка в эстраде должна быть, потому что все-таки у нее классический вокал с элементами такого народного звучания. Все равно, мне кажется, это неправильный ход, это нужно какой-то очень подобрать такой микстовый интересный репертуар. А другое дело, знаете, вот бывает, когда все
вроде хорошо, вот прям вот качественно, да, там как бы и голос, и одет, и прям, ну вот все. Но это так стерильно, это так чисто. Вот просто очень хочется, ну, я не знаю, плохое слово, может быть, что-то изгадить. Какой-то дерзости не хватает. Не хватает какой-то, знаете, все-таки артист — это какая-то такая энергия немножко непредсказуемая. Вы очень предсказуемы. Вот вы начали петь, поставили ручку, отодвинули ручку. Все понятно. А задача ваша — нас заинтриговать, а еще лучше удивить. И поэтому вот мне, например, лично там первые 15 секунд уже было все понятно про вас. Я просто ждала, ну вдруг какой-то вот такой взрыв произойдет, вдруг вы преодолеете что-то, бросите все. Да надоело, я сейчас сделаю вот так. У меня такой шанс. Понимаете, это не произошло. Это такая хорошая четверка. А мне кажется, вы можете дерзнуть на 5 с плюсом. Минемчә, син бик шундый елмайырга ярата торган, дусларың белән күңел итеп вакыт уздырырга ярата торган кыз. Үзең дә елмаеп кына торасың. Әлеге җыр, мен Радик белән дә килешәм, сиңа ниндидер менә драйвовыйрак кирәктер. Үзеңнең энергетикаңны 100% биреп бетерерлек. Әйеме, юкмы? Мөмкинлек бирәбезме? Юкмы? Наиләгә. Сезнең тавышлар. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. Я шанс вам не даю. Mümkünlük birem. Мөмкинлек бирмим. Кызганычка каршы Наилә, бүген юк дип әйтергә мәҗбүрбез һәм проектка нокта куеп, сезнең белән сау булашабыз. Рәхмәт, Наилә. Рәхмәт сезгә. Яңа йылдыз проектында чираттагы катнашучы Әхмәтова Әдилә. Әдилә, сәлам. Сәлам. Менә мин ялгышмасам, син әле блогерда бугаймы? Нәрсә җиңелрәк сиңа? Нәрсә күңелеңә якынрак? Җырлаумы яки инде блогер булумы? Юк, мин беренчедән җырчы, аннан соң блогер. Менә димәк алайса, җырлау синең күңелеңә якынрак. Менә ничек уйлыйсың? Шушындый бәйгеләрдә иң мөһиме катнашумы яки инде иң мөһиме җиңү яулаумы? Катнашу. Иң мөһиме катнашу. Син дә бүген катнашасың, бәлки инде җиңерсең. Без сиңа уңышлар телибез һәм инде сәхнәгә сатып калабыз. Рәхим ит, дәя. Без инде синең өчен дулкынланабыз һәм карыйбыз. Иртәнге туган шәһәремне тынгысыз якты төннәремне сиңа бүләк итәм. Зәңгәр күлләрен, елгаларын, борынгы ак манараларын сакла йөрәгемдә. Бәлкем бу мәңгегә, бәлкем бу атнага татлы көннәр. Йөрәгемдә кышлар, күңелемне кочаклай фәрештәләр. Ашкынамын алга, без чыктык урамга, Казанга килде яз безне шаштырырга. Казанга килде яз, Казанга килде яз, язның һәрбер көнен багышлыймын сиңа. Жюри әгъзалары безнең ничектер хәрәкәтләнә башлады хәтта. Ошадымы барысы да, Элвин? Ну, меня понравилось, конечно, очень понравилось. Опять-таки, вот возвращаемся к тому, вот на звукача смотрели, что ли, звукооператора, звукорежиссера или куда? Если посвятили, ну посмотрите бы хоть один раз на меня. Посмотрела в конце. Не, на самом деле, картина красивая, очень даже милая. Опять, вот я, конечно, не соглашусь насчет репертуара. Вот я бы что-нибудь другое выбрал бы. Ошондай блюзовый стильде түгел или мен аңлап та жетермин эмне стиль блюзовый, джаз, блюз. А спой, пожалуйста, «Я на жылды» с джазовым стилем, сможешь? Какую-нибудь импровизацию, наше название нашего конкурса, но симпровизировать его и сделать вот так как-то очень красиво. Вот это наше название. Попробуй. Яңа йылдыз, яңа йылдыз, яңа йылдыз.
искиткеч миңа бик ошады. Менә Элвин дөрес әйтә, репертуар буенча дөрес сайлап алу ул уңышның бер 90-80%. Шуңа күрә хәзер син аңлагансыңдыр инде. Безнең дә жюриларның хәзерге комментарийлары синең яңа йолдыз җырыннан соң ничек булды һәм син җырлаганда ничек иде? Аның тавышына бара торган ул җырны сайлаган, ул диапазонын күрсәтергә теләде, әйме? Менә яңа йолдыз проектына мондый әйберләр белән килүне мин, мәсәлән, бик кулай күрәм, бик дөрес эшләгәнсеңдер дип уйлыйм. Менә теге җырлап карадык бит импровизация. Әйбәт кенә булды, шунда синең күренеп тора инде тавышың мөмкин. Әйбәт. Миңа ошады. Смотрите, какой Адель. У вас, как бы сказали, мои коллеги сказали, все приятно. Я надеюсь, я не буду просто повторяться. Что бы я вам порекомендовала? Вы очень аккуратно работаете. Вы так взмахиваете в воздухе мотыльков. А мне бы хотелось, чтобы командовали тиграми. Вот это, мне кажется, будет лучше. Вы так осторожничаете. Мне кажется, вы можете сильнее, ярче. То есть, грубо говоря, 100% вы работаете на 15%. Видите, сколько вы теряете? Не надо. Я понимаю, что скромность восточной женщины, она украшает. Но я всегда говорю, скромность украшает, если нет других качеств. А у вас огромное количество других качеств. Вы эффектная, правильно подобрать репертуар, красивая, высокая, энергетичная. Понимаете? Поэтому Бог вам дал многое, а вы работаете не до конца, не полностью. Жюри ягъзалары сезнең тавышларыгыз. Мөмкинлек бирәм. Так, молодец. Мөмкинлек бирәм. Ага. Не контролируй меня. Я. Не контролируй меня. Я даю вам шанс. Безусловно, да. Мөмкинлек бирәм. Бөтен кеше сиңа әйе дип тавыш бирде. Син алга таба үтәсең. Ә хәзер яңа йолдыз проектының иң интригалы өлешләренең берсе. Сезнең каршыгызда кастингның финал этабына узган катнашучылар. Сезгә алар бөтенесе дә таныш. Алар өчен сез җан аттыгыз. Ләкин жюри әгъзалары хәзер яңа йолдыз проектының финал өлешенә узган катнашучыларны сайларга тиеш. Алар кемне сайлар? Игътибар белән карыйбыз. Хөрмәтле конкурсантлар, жюри әгъзалары үзләренең кулларын куйдылар һәм исем фамилияларны яздылар. Нәтиҗәләр ясалды һәм без хәзер исем фамилияларны атый башлыйбыз. Кемнәрнең исем фамилиясе яңгырый, алар бер адым артка ясый. Кемнәрнең исем фамилиялары яңгырамый, алар үз урыннарында кала. Димәк, исем фамилияларны атый башлыйбыз. Шәрәфиев Радик, Гатаулина Фәнүзә, Вәлиев Рәнис, Әхмәтова Әдилә, Мифтахова Эльвира, Йөки Төркеме, Закиров Марсель, Нәбиева Гүзәл, Билалов Булат. Урыннарында калганнар, алга чыгыгыз жюри каршысына. Жюри әгъзалары каршында 6 кеше. Шуларның икесе шулай ук проектта калачак. Ә 4-се белән без саубуллашачакбыз. Сүз жюрига. Давайте, если вас не трудно, напомним еще раз по вокальной вашей истории. Ну, чуть-чуть, кусочек акапельно. Спойте, пожалуйста, песенку вашу, ладно? Назлардан назлы куларыңна, алырмын жылы куларыма, иреннәрем белән сызарымын, бәхет сырларыңна.
Тулған айға қарап, шәшләріңні тарап, мұңсу жырлар ләкин жырлама. Сиңа қарымда мен көзімні алалымын, мен мұңланымын, көңілім мұңлана. Ufadar akılları bilen şeşimini tarimeli. Arrin vur şillebe şilleginde şillege. Kimni oylap dibeyken onun yarsu yerege. Жидіген шишмелерде жиді улақ, жиді улақ. Шілітір аға күміш сулар аға, қышлар сайыры. Шулы шоқларда бигрәк, шулы шоқларда бигрәк, яман су. Мәңгі күрказларын ұзатып тұрғандай, сен мұңсу көзіңде толғанай. Күзләрні күзләмә, айларға қарама, мың болып күз нұрыңа тарала. Әне мен сеңа табынамын, әр күні өзіңні сағынамын, яныңа тартылам талпынамын, әнем қаратайма ялынамын. Рахмет. 4 номер. Вперед. 9 номер вперед. 12 номер вперед. И 10 номер вперед. Спасибо. Простите, но еще раз придется что-то. Хотите другое, хотите это. Берете микрофон, начинаем петь. Көпме қарасам да қарап тоймын, Иділ бойы қайынарына. Олар жетәкләшіп яланайық, Шығар түслейділ ярына. Мен яратам сізні қардашләріні, Хүрмәт еткен кебек яратам. Шуңа көрә сізге бағышланған, Йөрәк жарларымны яңратам. Яз күннәріні дә жирге емістіп, аққышлар қайтты, сені кеткен яқтан. Сәлемнәріңіне олар әйтмейлер, миңа ерақтан. Ярларына қайыты йылған, Яшіләнді кең алан. Урсалтауда көксел тыман, Әлі шуңа мұңланам. Үтә ойлар көтә зәйлер, Суларында ез алмайм. Урсалтаудан қарлар яуған, Барам инде төз алмайм. Зие сулары бекетирен, Қарап күзләрім қала. Зие сулары бекетирен, Қарап күзләрім қала. Хатықа язып сүзләр бітеми, Бик күп сүзләрім қала. Общим нашим внутренним, скажем так, голосованием номер 12 вы проходите. Номер 9 спасибо вам. Первый 13 спасибо вам большое, но вы не в нашем проекте.
И номер 4 и 10. Простите, но у нас снова есть просьба спеть. Вам простите, ради бога. У вас просто... Вы прям идете, извините, прям вот рядышком настолько, что мы просто теряемся. Вы оба такие классные, мы даже не понимаем, что нам делать. У нас есть предложение к вам. Если есть возможность, спойте, пожалуйста, одну и ту же песню, только вот один споет одну и ту же песню. Тулған ойға қарап, шәшләріңні тарап, мұңсу жырлар ләкин жырлама. Сиңа қарында мен көзімді олымым, мен мұңланмым, көңілім мұңлана. Тулған ойға қарап, шәшләріңні тарап, мұңсу жырлар ләкин жырлама. Ақ мұңнарың болып, яңа бір ай тулып, мен мұңланмым, көңілім мұңланан. Тулған ойға қарап, шәшләріңні тарап, мен мұңланмым, көңілім мұңланан. Ислам, вы, конечно, прям прекрасный певец. Очень все тонко, очень все грамотно, очень все чисто. Вы заставили нас поволноваться. Как, что, кто. Но наш выбор пал на номер 4. Но вам буквально вот прям, знаете, вот если бы нам была возможность исправить ситуацию, вы бы были с нами с большим удовольствием. Но я надеюсь, мы не прощаемся. Мы с вами будем на связи, потому что вы реально очень сильный, достойный человек вам. Но у вас, так сказать, пока на сегодняшний день и час чуть-чуть больше преимуществ. Hürmetli тамашачыларыбыз, Яңа Йылдыз проектына нәкъ менә бу кешеләр узды. Чираттагы этапка алар үтте. Аларга карыйбыз, котлыйбыз һәм исем фамилияларын атыйбыз. Шәрәфиев Радик, Гадаулина Фәнүзә, Минхажев Ильяс, Вәлиев Рамис, Әхмәтова Әдилә, Мифтахова Эльвира, Юки Төркеме, Закиров Марсель, Камалов Радиф, Набиева Гүзәл, Билалов Булат. Biz sizga alqışlaymiz. Bugun sizga jüri a'zolari alqışlay. Aldagi etaplarni o'tsangiz, sizga tomoshachilar zol to'tirib kelgan tomoshachilar alqishlayacak. 12 kishi, 12 yangi isim. Onlar yıldızga әйләнә alırmı? Biz barısında o'zimiz kuzatirmiz. Yangi Yıldız proyektine bugünkü nokta qo'yila. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән оештырылды. Әлеге зал буш, ләкин ул тиздән тамашачылар белән тулачак. Мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашам.